Элек язылган хөр дип, менә хөр көнне дип. Фотога төшердем дә народ контролена җибәрдем. Шуннан соң бер ай үткәч бу хата төзәтелә. Ирек Хәйруллин Казанда да, Чаллыда да, Әлмәттә дә барысы 240-ка якын хата таба һәм 180-гә якынын төзәттерә алган. Хаталарны мин үзем эзләп йөрмим инде, менә просто игътибар итәм, үзенә үзе килеп чыга, рульдән җиргәндә карап китәм дә инде жол күрсәткечләрен карыйсың шул светофорда торганда, үтеп барганда бинаның адрес элмә тактасын карыйсың да инде. Күренекле татар шәхесләре исемнәрен йөрткән урам атамаларында хаталар аеруча күп ди Алабугадан Гөлназ Титова. Язучы Шиһабетдин Марҗани урамы бит инде ул рус телендә дә Марҗани, ул татар телендә дә Марҗани. Тази Гыйззәт, Тази Гыйззәт бит русча, татарча Таҗи Гыйззәт. Ул дагы нишләптер гел рус телендә генә бара бөтен җирдә. Берничә кибеттә очрады тәнәфессез, ялсыз дигәнне, сыз тәнәфес, сыз ял. Хаталарның нинди генә тапмаганалар. Укытучылар, укучылар, студентлар, төрле һөнәр ияләре. 7 ай эчендә 3300 хатаны халык контроле порталына юллый. Татар теленә битараф булмаган 56 кеше арасыннан иң күп хата табып җибәргән 10-сын бүген дәүләт советында бүләкләделәр. Бу бәйге Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе тәкъдиме белән оештырыла һәм хаталар проблемасына игътибарны арттырырга ярдәм итә. Ул бик зур титаник һәм озак вакыт башкарырга кирәкле хезмәт һәм бик нечкә хезмәт. Әмма ләкин безнең телебез, татар телебез, ул нәфис матур тел, ул бит дөньядагы иң дәрәҗәле 14 телнең берсе. Ул дәрәҗәле, хөрмәтле, кадерле тел булырга тиеш. Хаталарны фаш итү генә аз, киләчәктә элмә такталарның дөрес язылуын тәэмин итәргә кирәк ди галимнәр. Ни өчен шушындый мәсьәлә килеп чыга дигән сорау тула. Ни өчен районнарда, шәһәрләрдә шушы кадәр хаталы язулар килеп чыга? Сәбәбе нәрсәдә? Димәк, системада, димәк, механизмда ниндидер җитешеп бетмәгән, эшләнеп бетмәгән эшләребез бар. Хокукый яктан. Бүген конкурста катнашучылар проблеманы хәл итүнең үз алымнарын тәкъдим итте. Язганда хата китмәсен өчен республикадагы авыл һәм шәһәр атамаларының 2 телдә дә бердәм реестрын булдырырга кирәк диләр. Элмә такталардагы язуларның дөрестлеген тикшереп, аларны бастырырга рөхсәт бирә торган махсус комиссия булдыру мөһимлеген дә ассызыкладылар. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.